быйылга форазлар? Форазлар быйыл инде игмекке яхшы шартлар булмады. Менә бүген хәзерге срокта басып торабыз. Нидә инде? Быелда кырда. Бүген кышкыны битте. Аннан соң җәйгә чыккач инде кышлап чыктылар. Без инде кулдан килгән кадәр бөтен эшне эшләргә тырыштык инде. Шундый тырыштык. Яз көне авиация ярдәмендә кулландырдык. Аннан соң көне авырларга каршы кошларга каршы тырыш алганда яфрак аркылы да кулландырдык. Ләкин яңгыр яумады. Яңгыр яумады. Шулай да якынча гектарынан ничә центнер чыга соң инде уңыш? Төрле кырлар белән башта торган. Бер нәрсә сөендерә инде. Менә барлык бер арасында безнең күзү культуралар бик күп. Ул безнең 80%-ны алып тора. Шуның хисабына гына без уңышны 20-25 белән төгәлләрбез дип